Алтын көмеш җепләр белән чигүчегә кызым. Кабаланмый, салмак кына бизи җирнең йөзен. Каеннарның тылымына чуклы шәлен ябып, бар җиһанга тылсым өрә, сихри нурга манып. Өрәңгеләр кирпегеннән назлап үбеп ала. Миләшләрнең бит очына кызгылт кершән яга. Бер офыктан бер офыкка пәрәвезләр үрә. Җилләре дә куя бүген пышылдый күк сүрә. Кызгылт сары яфраклардан келәм җәеп җиргә. Әйтерсең лә, көзем туйга әзерли күк бирне. Минем көзем.